Бүген Татарстан Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы вәкиле катнашында район комиссиясе хуҗалыкларда терлек азыгы әзерләү техникасының әзерлеген тикшерде. Район буенча быел 24 мең тонна печән әзерләргә кирәк. 125 мең тоннага якын сенаж һәм 130 мең тонна силос әзерләү бурычы куелды. Менә караган хуҗалыкларда әзерлек яхшы. Без инде планлаштырган 25 майларга сенажларны салуны башларга. Көчле салкыннар була барды. Кайбер урыннарда 12 градуска хәтле 2 көн төнлә салкын булды. Шуңа күрә инде күп еллык үләннәр әзрәк зыян салды. Безнең инде сроклар әзрәк чигенә хәзер инде. Шуңа да карамастан бүгенге көндә инде чәчүлекләрне тәрбияләү төп максат булып тора. Аларга листовой подкормкалар бирергә, менә шушы салкыннардан соң, стресстан соң аларны тиз арада чыгарырга. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы вәкиле Илнур Гарипов район буенча техника әзерлегенә уңай бәясен бирде. Механизаторларны техниканы саклап тотарга, хезмәт куркынычсызлык кагыйдәләрен сакларга чакырды.